Әллә кая китереп тыктылар да. Хәзер үтә инде планны. Нәрсә белән диген? Шушы калай консервлар белән бит. Кем ашасын соң аны? Аны бит эт тә ашамый, беркемгә дә кирәк түгел ул хәзер. Эх, заманалар, үтте инде заманалар. Шушы кибет киштәләре товардан сыгылып тора торган ие. Хәзер бездән тычканнар да качып бетте инде. Калай консервы кимерми шул алар. Эх! Ичмасам бит аның шушында талашыр кешесе дә юк. Менә китереп утыртырга иде шушында безнең пырылтык мәхтүмәсен. Тик утырсын иде шунда. Бөтен нәрсәне итәк астына сатып ятасың дип. Аның бит инде хәзер итәк асты да шәрәләнеп бара. Их! Ой! Керергә рөхсәттер бит? Рөхсәт булмыйча начальник кабинеты түгел бу, кибет. Менә шул кибет булган өчен дә аның ишеге теләсә кемгә ачылырга тиеш түгел. Ишеген ачмыйча гына сатарга өйрәнмәгән әле без. Әйе, күренеп тора. Сез әле күп нәрсәне белмисез. Кибет ишеге ул оҗмах ишеге. Ә оҗмах ишеге һәркемгә дә ачылырга тиеш түгел. Туктале, кем соң әле син болай минем колак төбендә чикерткәдәй сайрыйсың? Чикерткә түгел мин, ханым. Сандугач! Сандугач? Әйе, ханым. Кунарга гөл эзләүче сандугач. Сандугачның шундые да буламыни аны? Ә ниндие? Менә мондые. Ну, сандугачлар күп төрле була инде алар, ханым. Без әле аларны белеп кенә бетермибез. Чөнки алар чыпчык шикелле өй кыегына оя кормыйлар. Аларның оясы кеше күзеннән яшеренрәк була. Кызык. Әйе, кызык. Сандугач горур кош. Аның бөтен тормышы серле. Тормыш ул барыбызныкы да серле. Беркемнең дә әле күргәннәре маңгаена язып куелмаган бит. Дөрес, тормыш серле. Һәм шул серле булуы белән матур да. Кешеләр бер-берсенең матурлыкларын яши-яши ачарга тиешләр. Менә сез үзегез кем, ханым? Гади бер сатучымы? Юк. 1000 тапкыр юк. Сезнең күңелегез тулы сер. Ә мин? Юк, юк, сөйләмәгез, ханым. Мин сезне үзем ачарга тиеш. Үзең ачкан дөнья гына матуррак була. Туктале. Үзең ачасың икән, шул вакытта. Мин сиңа сандыкмы соң әллә ачарга? Һей, әле нинди генә. Хатын-кызлар алар җир астында ятучы алтын. Ә ирләр шул алтынны эзләүче геологлар. Тет-тет-тет. Тартып мәхкәмәсеннән кызыграк булган шул бит ә, абзый кеше. Кара әле, син ул алтынны күптәннән эзлисеңме соң инде? Гомерем буе. Алайса синең ул алтыннарың бер капчыктыр инде, име? Иң кызыгы да шунда шул, ханым. Ул алтынны җиде кат җир астыннан эзләп аласың. Кулларыңа салып бер сокланасың да, ә аннары... Ә аннары нәрсә? Ә аннары соклану үтә. Ул салкын бер тимергә әйләнеп кала. Эй, бер дә рәтле бәндәгә ошамыйсың әле син, абзый кеше. Юньле кеше кулында алтын тимергә әйләнә димени юк? Иң кызганычы да шунда, ханым. Безнең алтын дигәнебез кайвакыт ялган алтын булып чыга. Ә дөньяда иң кыен нәрсә ялганны чыннан аеру. Аракыга кушылган су кебек инде алайса, әйме? Аны да бит чамасын югалтсаң гына сизелер. Су кушылган аракыны аны алкаш та аера. Ә кеше серлерәк, кеше катлаулырак, ханым. Әллә нинди серлеләрең белән минем башымны әйләндереп торма әле. Бәлки мин серлеләрдән куркамын? Менә-менә, куркабыз шул. Безгә барысы да ташка басылгандай ачык булсын. Шул вакытта гына курыкмыйбыз. Безгә, ханым, артык гадилектән, примитивлыктан куркырга кирәк. Тәмам каткылдадың. Нәрсә кирәк сиңа? Миңа кирәк нәрсә сезнең кибеттә бер генә экземпляр да булырга ошый. Аракымы? Сандугач булып сайрамагаең, күке булып күкелдәсәң дә юк инде ул безнең кибеттә. Үтте үт андый заманнар. Сез, ханым, үз эшегезне яхшы беләсездер. Ләкин күңелегезгә авыр алмагыз, сез психолог түгел. Йә, ныклабрак карагыз әле миңа. Ошаганмы мин ишә торган кешегә? Эчкән кешеләрнең мөгезләре булмый. Күргәнем бар инде. Сандугач булып сайраучыларын да, эт булып өрүчеләрен дә, дуңгыз булып мыркылдаучыларын да. Юк, ханым. Эчмим мин. Миңа дөнья болай да матур. Бу дөньяның матурлыкларын ачарга да, ачарга әле кирәк. Алайса, нигә соң син аны безнең кибеттән эзлисең? Хәзер бит кибетләр ыштансыз малай шикелле шәп-шәрә. Кемнең өлешенә тигән көмеше кайда ята бит? Сүзеңне әйтә башлагач, тизрәк әйтеп бетер. Ахырын ишетмәсәм, эчем поша башлый минем. Оф. Оф. Оф, килә-килә хәлләрем бетте. Яңа кибет ачылган дигәч, барып күрим дип чыккан ием. Ни трамвае юк, ни автобусы йөрми. Шәһәр дисәң, хәтерең калыр. Ой, әби, нәрсә кирәк сиңа, нәрсә аласың? Туктале! Әзрәк суларга ирек бир. Килеп керү белән милициядә дә сораштыра башламыйлар. Уф. Нәрсә, әллә милициядә дә булганың бармы соң синең? Аллага шөкер, хәзер булмаган җирләрне дә бик әйбәт беләбез. Телевизордан бөтен дөньяны күрсәтеп торалар. Әле менә кичә генә телевизордан бер кино карап утырган идем, милицияләр турында. Әй-әй-әй, бигрәкләр дә әйбәт икән ул милиция дигәннәре. Менә әбекәй монда утыр диеп, урын биреп торалар, мин сиңа әйтим. Әйе, милиция шулай утыр, утыр ди дә утырта да куя. Эше шул бит аның. Бер җирдә дә утыртам дип тормыйлар. Әле менә бүген авылдан шәһәргә килгәндә 15 чакрым җирне аяк өсте басып килдем. Автобуста ник урын бирмисез диеп сүгәр идем. Яшьләрне кортлардан аерып булмый, бар да сакаллы. Е, әби, нәрсә аласың? Алам инде, алам, алам, алам. Сездә индийский чәй бар дигәннәр иде. Дөресме ул? Син нәрсә күктән төштең мәллә? Индийский чәй кирәк булса, бар, шунда кит әнә. Юк, менә нинди чәй бар соң? Төрек чәе. Төрек чәе? Әйе. Ой, бер дә ишеткән нәрсәм түгел бит бу минем. Әйбәт микән соң бу? Әйбәттер әле. Бер дә аны эчеп каткан кеше ишеткәнем юк. Болай мактагач, әллә алайым микән? Ала, сиңа күпме кирәк соң? Күпмени ул? Сиңа җитәрлек. Эй, күп булгач бер дә җүнле нәрсә түгелдер әле. Ана, ахирәтем сөйләп утырган әле, Мафтуха ахирәтем. Әллә нинди атомны чәй чыга башлаган икән. Менә шул атомны чәйне эчеп, бөтен шәһәр халкы чебен урынына кырыла ди. Җүнле нәрсә түгел ул. Кая тагы нәрсәләр бар микән? Кырырсың сезне, сезнең кебек убырлы карчыкларны атомны чәй белән генә. Колорадо коңгызлары белән шушы убырлы карчыклар атом бомбасыннан да калыр мөгаен. Йә, әби, нәрсә аласың тагын? Әй, нәрсә аласы идем соң әле? Ой, карт хәтерне, онытып җибәр. Әсмәбикә ахирәтем оныкларына лампач яптырып дигән иде. Шуны бир әле икене. Ә? Моның савыты ватык. Алыштырып бир миңа. Савытын ашамассың әле. Савытын ашаудамы ни хикмәт? Бала чагага бит аның конфетыннан бигрәк савыты кирәк. Алар бит аның белән уйныйлар. Менә уенчык кибете кирәк булса, менә шунда кит бар. Уенчык Барырмын, барырмын, анда да барырмын. Шәһәргә гел килеп йөреп булмай. Алары моны. Кая? Ничә тәңкәлек булды? Шунда 25 тиен. Менә бер сума. Кая әле? Ярар, әби, тагын нәрсә аласың? Тагын нәрсә аласыем соң әле? Ой, бу карт хәтерне. Ой, тишек хәтер, оныттым бит инде. Менә онытсаң, исеңә төшкәч килерсең. Шулай итмәче булмас инде. Ә, Әсмабикә ахирәтем солы прәниге ярата минем. Шул солы прәниген генә үлчәп бир әле. Син нәрсә? Солы хәзер инде синең кебек тешсез карчыкларга түгел, атларга да калмады. Солы прәниге кирәк булган аңа, имеш. Солы прәниге дә юкмыни? Татарча әйтәм бит инде. Ни хәл итәсең? Берәберләр. Кара әле, кызым. Сиңа духтырга күренергә кирәк. Нәрсә? Нәрсә? Врачларга барып, менә ичеңдәге ачу ташын алдырырга кирәк синең. Уй. Ой, кара син аны. Кара убырлы карчыкны. Шушы авыл карчыкларыннан мәңге котылырмын димә. Авылда гына теңкәгә тигәннәре җитмәгән, инде монда да килеп җиткәннәр. Сүзне бүлдереп йөри убырлы карчык. Син нәрсә ул алай? Милиция күргән шыпанадай чыгып куйды. Яратмыйм мин карт корыны. Аларны кем яратсын соң? Сөйләнеп буынга төшәләр. Солы прәниге кирәк булган аңа. Һинд чәе эчәсе килгән аңа. Нәрсә төрек чәе эчен тишәр дип уйлаган мәллә? Менә, менә, сез шушы урында ялгыштыгыз да, Лилия ханым. Сез аңа күпме кирәк дидегез. Күпме кирәк диделәрме, димәк, синең әйберең күп дигән сүз. Акыл өйрәтеп маташмасана. Сез сатучы кеше, Лилия ханым, моны белергә тиеш. Кешеләргә сез һәрвакытта монсы соңгысы гына иде инде, сине якын итеп кенә бирәм инде дигез. Үзеңә рәхмәт кенә укыячаклар. Алай боргалап маташмасаң да ала ул кирәкле кеше. Аннан соң минем әйберем түгел. Сатылмаса да исем китми. Ну, анысы шулай, Лилия ханым, ләкин сатып алучының психологиясен белү зарар итми. Андый псимеси гыйлемнәрем юк шул минем. Сатучы кеше бик кирәк нәрсә ул. Шунсыз яшәп булмый. Хәзерге заманда бигрәк тә. Хәзерге заман нинди соң ул? Бик катлаулы ул хәзерге заман. Күзеңә карап, кесәңдәгене күрәләр. Әстәгъфирулла, тәүбә. Әллә син берәр шпионмы? Шпионнан да былайрагы. Әллә Обухистанмы? Лилия ханым, андый сүзләр сөйләшми. Мин кешеләр күңелен өйрәнүче бер психолог кына. Таныш булыйк, мин Илгизәр. Әллә нинди Илгизәрләр белән танышып йөрергә мине кем дип белдең син? Сезне бер тол хатын дип беләм. Әле өстәп шунысын да әйтә алам. Сез Зәй ягыннан. Каян белдең? Монысы инде минем серем. Әллә нинди Әллә нинди кешеләр бар инде бу дөньяда, әйеме? Карале абзый кеше, алай бик акыллы булгач, бәлки син миңа ничек план тутырырга икәнлеген дә өйрәтерсең. Алайса бит минем начальник гел куып чыгар, ул белән куркыта. Куркыта диген инде, ә? Ну, план тутыруның, ханым, аның төрле юллары бар инде. Йә, йә. Менә бая әйтә башладым бит әле. Сез кешеләргә бер вакытта да бөтен булган әйберегезне ачып салмагыз. Алгы ишекне ябып, арткы ишекне дә ачкалагыз. Кешеләр кибетеңдән ниләр бар икәнен белмичә җафа чиксеннәр. Ә аннары елмаю дигән әйберне дә онытып җибәрмәскә кирәк. Сатучының елмаюы акча ул. Әйе, кешенең кесәсендә 2 тиен дә акчасы юклыгын белә торып елмаерга әле тагын. Эх, үзгәрде халык. Әйе, халык та, заманалар да үзгәрде. Менә мин үзем дә шул үзгәреп барган замананың бер үзгәргән бәндәсе. Кит аннан. Беренче тапкыр күрәм үзгәргән кешене. Ә менә мин үзгәрә алмыйм. Әйбәтрәк әйберләрне гел үзем аласым килә. Һич югы бер файда китерә торган кешегә бирәсе килә. Аннан соң тизлегемне дә артканы юк. Элек кибеткә ничә минут килсәм, хәзер дә шулай киләм. Алай бик гадиләштерергә ярамый, ханым. Дөньяда катлаулы процесс бара. Әллә нинди катлаулы процессларың белән башымны катырма әле. Бик акыллы булгач әйт әле, син элек нинди идең дә, хәзер нинди? Яратам шулай Маңгайга турысын бәреп әйткән кешене. Күңелләре садә кешеләр генә шулай турысын ярып салалар. Менә сез, ханым, миңа сорау бирдегез. Элек нинди идең дә хәзер нинди булдың дип. Элек мин сукыр идем. Әстәгафирулла, сукыр идем дисезме? Курыкмагыз, Лилия ханым. Туры мәгънәсендә түгел. Сукырлыгым үземдәге кимчелекләрне күрә белми идем. Сукырлыгым менә шул да гына. Ә күрмәгәч төзәтеп булмый. Ирләр шулай инде, эчеп алдылармы, бер нәрсә дә күрми торганга әйләнәләр. Хатыннарын да күрмиләр, балаларын да күрмиләр. Син дә шулай шешәдән бүтән әйбер күрми, күрми башлаган булгансыңдыр әле, иеме? Яшермим, андый гөнаһым да булды. Әллә бөтенләй дә эчмисеңме? Тамчы да. Шулай дип уйлаган идем аны. Каян чыгып? Соң телең бик шома бит. Эчкән кешене бит аның сандугач булып сайрарлык түгел, күке булып күкелдәрлеге дә калмый. Кара, Лилия ханым, сез дә психолог икәнсез бит. Димәк, без ике психолог. Бәлки, килешербез дә. Лилия ханым, миңа китәргә вакыт. Ярый, мин китим әле. Тагын очрашкач сөйләшербез. Хәзергә хушыгыз. Хушыгыз, хуш. Алдыңнан артың яхшы. Ә шулай да бик үк рәтсез бәндәгә ошамый бит әле. Миңа да Лилия ханым дип кенә тора. Эх, дөньясын эт алгыры. Шундый культурный ир белән яшәп булмады бит инде. Ә, бәлки. Әй, сәгать тә инде җитеп килә икән, обед та җитеп килә икән. Монда план тутырам дип, ач утырып булмас әле. Ләйсән! Ләйсән! Ләйсән, әйдә киен тизрәк! Нәрсә? Әллә берәр нәрсә янамы анда? Яна, Ләйсән, яна, әйдә киттек! Янса, әнә пожарниклар чакырт. Менә шуның өчен дә килдем инде мин сиңа. Адресыңны бутагансың, егетем. Ташла инде син шул кылануыңны, ә? Үзеңнең кызыксынуыннан эчең яна, ә үзең битараф булып кыланып маташасың. Ой, үләм, коткарыгыз! Ләйсән, ни булды сиңа, Ләйсән? Айт, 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 айт. Соң әйдә, әйт инде. Нәрсә синең анда яна? Үлгәнче әйт инде. Вагон! Вагон! Вагон. Әйе. Әллә мин уйладым, синең йөрәгеңдә гыйшык уты яна дип. Вагонда булдымы хәл? Йөрәк турында әйтеп тә торасы юк. Ходайга да билгелеме? Ходайга да, сиңа да билгеле, Ләйсәнем минем. Әнә, Хәйбулла абыйга квартира бирәләр. Шуның вагоны бушый. Мин аның белән сөйләштем. Өйлән ди, өйләнгәчтен сөйләшербез ди. Вагон! Әйе. Нинди романтично! Әйе. Элек шалашта гашыйклар яшәгәннәр ди. Әйе. Ә без вагонда. Әйе. Шул вагонның паровозы юк микән? Мин бит чынлап әйтәм, Ләйсән. Ярар инде, әйдә. Мин чынлап әйтәм, Ләйсән, ә син шаяруга барасың. Ту-тут! Ә бәлки минем шаярасым киләдер. Миңа бөтен нәрсә дә кызык. Браво! Ой, Аллам! Бик шәп биисең икән. Биргән инде сиңа Ходай талант. Хәзер инде әйдә, айлы төннәрдә вагон түбәсенә менеп биербез. Биербез. Бөтен шәһәр татлы йокысын бүлеп безгә карар. Безгә карар. Я, әйдә, вагонны алып калырга кирәк. Киттекме? Ә мин бармыйм дисәм? Нигә бармасын икән? Ә миңа паровоз кирәк дисәм? Алайса мин сине урлап китәм. Мин бит сиңа эт баласы түгел, куеныңа гына сыймам. Сыйдырырбыз. Кайда син, кайда син? Кайда син минем куяным? Ә син, мин сине бүрең. Ай, хәзер тотам сине. Тотам, тотам. Эләктеңме? Хәзер син мине, хәзер мин урманга алып китәм. Лилия апа, Лилия! Лилия, син кыйныйлар! Лилия апа! Миннән көлеп торасың монда, миннән мыскыл итәләр, ә ул әнәсеннән көлеп ыржаеп тора. Әни. Тор әле. Ризаның бит нияте бик изге. Әйе. Икебезнең беребезне алып китәбез ди. Әйе, юк. Кем? Кайсыбыз барабыз? Лилия апа, мин бит чынлап аны алып китәм. Нәрсә авыз эченнән ботка пешерәсең? Кемне алып китәсең? Кая алып китәсең? Ул болай дип билгеле куя икәнен. Сөясеңме? Дип ник сорыйсың? Билгеле бит инде Ходайга. Җитте, кәмит уйнамагыз. Мин сезгә бала чага түгел. Ә без кәмит уйнамыйбыз ла. Әнә хәзер Риза әйтә. Нәрсә син, Риза әйтә дип аның һәрбер сүзенә риза булып торырсыңмы? Соң син бит үзең мине шулай тәрбияләдең. Тыңлаучан кыз итеп. Лилия апа, Ләйсән риза, без китәбез. Эй, хәзрәт капчыгы, кая алып китмәкче буласың син аны, а? Дүрт адәм янына тулай тораккамы? Өйләнгән кешеләрдә бездә вагон бирәләр. Начальник әйтте. Ага, вагон. Нинди романтично. Әйе. Вагон, вагон имеш. Әллә син тормышка чыгуны вагонга утырып сәяхәткә чыгу дип белдеңме? Соң бер тапкыр сәяхәткә чыгып керсәң ярый бит инде, әни. Икебезгә бер вагон биргәндә алып калырга кирәк. Әйе. Җитте. Әле сезгә алышлы барышлы уйнарга иртәрәк. Иртәнге эш хәерлерәк дигәннәр. Элеккеге бабайлар. Башымны катырма. Әле курчак уйнап туктаган аңа кайчан гына. Тормыш бит ул күз йомып ачу гына, әни. Шулай дип әйткәннәр. Бик акыллы кешеләр. Лилия апа. Әйме, Яблакай? Әйе. Лилия апа, без Ләйсән белән Юк, булгач, юк, юк. Әни, мин бит аны яратам. Берне түгел, йөзне яратырсың әле. Яратмам. Яратмасаң, тагын да әйбәтрәк. Яратышмаган кешеләр тагын да яхшырак яшиләр. Ләйсән, әйдә мин сине монда калдырмыйм, киттек. Туктале, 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 егет. Син нәрсә әле монда курасың? Әллә син аны җитәкләп кенә алып китәргә кәҗәбәкәй дип белдеңме? Урамда такси тотарбыз. Менә шул таксиңа утыр да ычкын моннан, егет. Алайса ачуыңны китерә башладың. Юк, мин Ләйсәнсез китмим. Әллә нинди вагоннарда уйнарга дип кыз үстермәдем әле монда. Соң, әни, вагон ошамаса, өебез бар. Хәзер бит модада кияүләрне йортка кертүләре. Җитте. Әниең алдында мондый сүзләр сөйләргә иртәрәк әле сиңа. Соңыннан еларлык булмасын. Ә без менә егылмас өчен бер-беребезгә ныграк тотынырбыз. Шулаймы, кияү балакай? Ул болай дип билгеле инде. А? Нәрсә дип әйтте? Ул болай да билгеле диде. Ул әйткәч, шулай була. Сүз тота торган егет ул. Әйме, Риза? Риза, Риза дип син үзең әллә нәрсә маташтыра торгансыңдыр әле. Юк инде. Син бит үзең мине шулай тәрбияләдең. Яратуыңны күрсәтмәскә, башын төеп кенә торырга, сүз әйттермәскә, әйе. Җитте. Тагын 2-3 елдан үзең дә шул ук сүзне сөйли тор, шул ук җырны җырламассың микән әле? Алма алмагачтан ерак төшми диләр. Үртәмә, мин сезгә бала чага түгел. Булды, җитте. Бүтән сүз әйтү юк. Без китәбез. Кая? Әлегә кинога. Goodbye. Тукта, тукта. Без киткәч, син уйлый тор. Ничек экономия белән гөрләтеп, менә шулай торып туйны үткәреп җибәрергә. Сау бул, әни! Пока! Менә, үстер баланы. Үз авызыңнан өзеп ашат. Нәрсә ди? Goodbye диме? Менә goodbye белән иманыңны укытырмын мин сезнең. Менә, менә goodbye мондый була ул. Көндәшепләп үләрлек, туй күлмәге бер көнлекме? Күк киявем кем? Күк киявем син! Обед җитте, әйдә, ташла эшеңне. Ташлыйбыз, ташлыйбыз. Тагын нәрсә боерасың, хуҗам? Ашарга. Гашыйклар ашыймыни? Ашаган малда өмет бар ди безнең әби. Әйдә, алайса, пикник ясыйбыз. Әйдә, киттек. Юк, без өйдә ясыйбыз. Менә бу җәймәне җәя тор. Ашарга дисең, ашарга. Ашарга дисең, ашарга. Мәле. Бисмиллахиррахманиррахим. Ну ничек? Тәмлеме? Дөньядагы бөтен кефирлар бер кырыйда гына торсыннар. Алайса, кефир гына ашап торырбыз. Ә экономияләгән акчага беләсең нәрсә алабыз? Автомобиль! Девятканы! Тагын кефир! Нәрсә? Син бит тәмле дидең. Тәмле шул. Мин сатып алганга күрә тәмле ул. Әйдә инде хәзер минем сатып алганы ашап карыйк. Әйдә, карыйк әле. Мә, үзең кара. Әле җавап та кылган. Эшләми бу. Ярар. Каткан инде. Ага, кире оныткансың. Ага. Тагын икенчесен. Юк бит монда. Бар ул, бар, бар, кара. Кая? Менә монда. Менә монда. Ну, нәрсә инде бу? Ә үзеңә? Баш ашаса, койрыгы тук була ди безнең әбекәй. Алайса син баш, мин койрык. Юк, юк, юк. Син баш, мин койрык. Алайса син дә баш, мин дә баш. Әйдә, аптырасыңмы? Кая ашыгасың син? Шоколадың белән бирдеңме? Кулың белән бирдеңме? Йөрәк белән киңәштем, кулым белән бирдем. Шоколадың авызда. Ә кызың кочакка. Инде әни күрә бит инде. Ярар, без бит пикникта бит. Без бит өйдә. Ну, ярар. Эх, Рәйсән. Ә беләсеңме? Сиңа нәрсә җитми? Нәрсә тагын? Мыек. Мыек? Әйе. Кызыл мыек. Әллә кызыл мыек буламыни? Мыек. Бигрәк. Ясасаң. Бигрәк. Ясасаң була. Помада. Так. Смирно. Хәзер мин сиңа мыек ясадым икән ул. Ага. Мюнхгаузенныкы кебек булган. Шәп. Менә миннән көлсәң, хәзер битеңә чабата хәтле мин ясап куям хәзер. Ә син мине тотып кара. Син минем куяным, ә мин синең бүрем. Ә мин сине тотам. Иләктереп урманны алып китәм сине хәзер. Белдеңме? Белдеңме? Ә минем ычкынасым килмәсә? Килмәсә бигрәк шәп. Алайса, Ләйсәннең беренче балы. Нинди бүген матур көн. Бүген бөтенесе дә синең өчен. Бүген бөтенесе дә безнең өчен. Синең өчен сакладым мин сафлыгымны. Синең өчен сакладым мин аклыгымны. Аклыгыңны һичбер вакыт каратмамын. Миңа булган өметеңне таратмамын. Синең өчен сакладым мин алтынымны. Күңелемдәге ялкынымны. Ялкыныңны һичбер вакыт сүндермәмен. Алтынга ятарам күз тидертмәмен. Синең өчен сакладым мин гөлләремне, гөлләремне, ай йолдызлы төннәремне. Гөлләреңне беркемгә дә өздермәмен. Күңелеңне үзеңнән һич биздермәмен. Синең өчен сакладым мин таңнарымны, хисләр белән мөлдерәмә җаннарымны. Хисләрнең бер тамчысын да түктермәмен. Ятлардан күз яшьләрен сөрттермәмен. И җаным! Ләйсән? Юк, исән бул. Сау булыгыз. Әни, исәнме? Аһа, мин сиңа бөтен нәрсә дә әзерләдем. Менә. Аһа. Рәхмәт, кызым, рәхмәт. Сау бул. Куяргамы инде моны? Куймаскамы инде? Куймасаң, кунак алдында әйбәт түгел. Куйсаң да инде. Эй, шулай да куйма. Дөрес булса, теге койрыксыз сандугач бөтенләй авызыма да алмыйм ди бит. Эй, яратам инде эчмәгән кешене кыстарга. Кыстыйсың, кыстыйсың, аракы да эчелми, үзең дә әйбәт булып каласың. Килерме инде бу? Килмәсме инде бу? Койрыксыз сандугач бигрәк икеле-микеле сөйли торган кеше булды бит әле. Ә шулай да шәп сайрый. Сандугач шул, сандугач. Сандугач, сандугач, син китәсең, мин калам. Дусларыма җырлар өчен җырымны атып калам. Юк, юк. Җырын отар өчен генә кирәк түгел ул миңа. Читлегендә бары минем өчен генә җырласын. Китмәсен. Ишек ачык, керегез. Сәлам бирдек гүзәл йортка, матур ханымга. Ә мин инде алдадыгыз, килмисез дип уйлый башлаган идем. Алдау ирләр эше түгел. Ә кемнәр эше? Алдакчылар эше. Ә минем бит күңелем гел яхшылыкка омтыла. Ой, рәхмәт. Алай бик омтылса, очып та китәр әле. Аның бер вакытта да очыштан туктаганы юк. Сандугачлар шундый була торгандыр инде. Ә менә минем бер дә очасым килми. Очкан кошларны күрсәм дә, читлеккә ябып куясым килә. Очар кошны берничек тә читлеккә ябып куеп булмый, Лилия ханым. Үзен ябып куйсаң да, ул хыялы белән гел күктә була. Эй, хыялы белән шунда күккә түгел, ник җәһәннәмгә олакмый. Үзе читлектә булса, миңа шул җиткән. Хыял өчен читлек нәрсә ул? Киртәләр юк аңа дөньяда. Ошый бит ул ярларын ишеп, ургып, ургып аккан елгага. Карагыз әле, сез артист икән бит, әллә ничә күреп тә белеп бетерә алганым юк. Белмә дә. Юләрләр өчен генә бит ул барысы да ап-ачык. Мин юләр шул. Хәер, хатын-кыз акыллы була димени? Менә шул юләр булганга күрә дә инде барысын да ачыктан-ачык беләсем килә. Кем син? Әллә кемнәр кулында койрыгы йолкынып беткән берәр сандугачмы? Ә ник әле минем койрык йолкынган булырга тиеш? Соң минем кебек юләрләр дөньяда күп бит. Һәрберебезнең кул сандугачны кулыбызга, кулыбызда уйнатасыбыз килә. Ә ул очарга тели дисең. Ә без аның койрыгына ябышабыз. Ә ул каурыен калдырып, икенче ягы очып китә. Карагыз әле, Лилия ханым, сез шагыйрь икән бит. Әйдәгез әле турыдан-туры сөйләшик. Сезгә нинди ир кирәк? Әйбәт ир. Ну, әйбәтлекне кем ничек аңлый бит инде аны. Берәүләргә эчеп, сугышып, хатынын тукмап торган ирләр дә ошый. Ә икенчеләр эчми тартмый, акча гына китерә торган ирләрне әйбәтлеккә саныйлар, яхшы иргә. Ә менә өченчеләр даны шөһрәте үзеннән алдан йөрүчеләрне хуп күрә. Эй, хәзер инде кем кирәк булса да шушындый сайландыклар арасыннан эзләргә туры килә. Сез алай, Лилия ханым, бик үк бетереп ташламагыз әле мине. Дөрес, миңа берничә мәртәбә оя корып карарга туры килде. Ә, тик шулай да сезнең кебекләрне әле очратканым булмады. Мин нинди соң? О, сез ир кадерендә, үз кадерендә белә торган кеше. Ә бит яшерен батырым түгел, күпчелек хатын-кызлар ире өчен яши. Бөтен гомерен аңа багышлый. Ә сез киресенчә үзегезне яратасыз. Һәм дөрес эшлисез дә. Яратыгыз үзегезне. Нигә әле ир дип, бала дип үзеңне шулай чикләргә? Менә шундый ирекле кош булуыгыз ошый миңа. Ә минем иремә, элекке иремә менә шул ошамады да инде. Мин бит матурлыкны яратам, рәхәтлекне яратам, иркенлекне яратам, рәхәттә яшисем килә. Аңлыйм мин сезне, Лилия ханым, һәм гаеп тә итмим. Ә бит ныклабрак уйлап карасаң, кеше тормышта нәрсәгә омтынсын? Менә шул рәхәтлеккә бит инде. Бөек максатлар, зур идеаллар артында да шул эгоистик рәхәтлек ята. Берәүләр аны яшерәләр, ә берәүләр яшермиләр. Аерма тик шунда гына. Ә минем яшерен нәрсәм юк. Дөньяда яшәп калырга кирәк. Менә-менә, Лилия ханым, уйларыбыз бик туры килә безнең. Бер яшьлектә, бер картлыкта дигәндәй, нигә әле безгә идеаль гаилә корып җибәрмәскә? Һей, сөбханалла. Бәхеткә соң түгел беркайчан да, бәхетне тик кирәк эзләргә. Чәчәкләрен күбрәк өзик бу тормышның, чәчәкләр бит үсә өзәргә. Һей, инде. Чәчәк түгел. Кайчандыр чәчәкләр булсак та без өзелгән чәчәкләр шул инде. Чәчәкләрен өзсәң тамыры кала, тамырлары бит була тирәндә. Бер-бер безгә тотынып, тагын күтәрелик. Бәхет үзе алга килгәндә. Эй! Ике бәхетсезлектән бер бәхет төзеп була димени? Ой, Лилия ханым, кем әйтте әле безне бәхетсез дип? Бәхет бит ул бик томанлы төшенчә. Әгәр син үз-үзеңне мин бәхетле дип ышандыра аласың икән, димәк син бәхетле. Бәхет ул мода кебек. Ә мода көн саен үзгәреп тора. Әйтик, кызлар бүген чалбар киюне матурлыкка саный. Ә иртәгә бәлки шәрә йөрүне матурлыкка санарлар. Бигрәк хикмәтле кеше син, әйме? Әллә нәрсәләр сөйлисең. Ничек инде кешеләр шәрә йөрсеннәр ди? Ник йөрмәсен? Бөтен нәрсә бит шул матурлыкны, әдәплелекне ничек аңлауга шуңа бәйле. Ә кешеләр дә, кешеләрнең дөньяга карашлары да гел үзгәреп тора. Бер дә үзгәрми әле менә. 2-3 тапкыр кияүгә чыккан хатын-кызны мактамыйлар бит. Вакыты җитәр, мактарлар. Эш планын арттырып үтәгән кешене мактыйлар бит. Газеталарга язалар. Ә тормыш кору планын арттырып үтәргә ярамыймыни? Алайса син ул планны 100%-тан да арттырып үтәгәнсеңдер инде, име? Яшермим. Андый гөнаһым да булды. Ләкин сезнең кебек кешеләрне очратканым булмады. Синең алдыңда таш булсаң да уалырсың. Боз булсаң да эрерсең, валлаһи. Лилия ханым, әгәр дә без синең белән яңа тормыш башласак, барысы да икенче булыр. Тормыш бер дә үзгәрми шул ул. Менә яңаны башласак та, һаман шул элеккечә кала. Юк, барысы да үзгәрер, Лилия ханым, барысы да. Өйләре шәп. Нәрсә шәп? Тормыш шәп дим, дөнья шәп, Лилия ханым. Менә бит язмыш мине нинди кеше белән очраштырды. Язмышыма рәхмәт укымый нәрсә дим. Син мине бик алай мактап бетермә әле. Бәлки минем кимчелекләрем дә бардыр. Булсын, кешенең кимчелекләре дә булырга тиеш. Шул кимчелекләрне, бер-беренең кимчелекләрен кичереп, береңнең бәхетенә икенче куанып яшәргә кирәк безгә. Менә бу сүз ичмасам. Менә ошый башладың бит әле син миңа. Әйдә әле, шуның өчен утырыйк әле, әйдә әле. Утыр әле, утыр, хәзер. Утыра торгәме? Менә шуның хөрмәтенә хәзер матур итеп кенә сөйләшеп утырабыз. Менә. Менә шуның хөрмәтенә берне күтәреп тә куябыз. Әйдә, тот. Тот, әйдә. Әйдә, әйдә. Өш, әйдә, өш, өш. Әйдә. Кыстау көчләүнең бер төре, Лилия ханым. Ә көчләү инде ул ирегеңне буу дигән сүз. Ну, шәп тә сайлыйсың инде, әйме. Менә кил инде янымда гына сойратып кына торыр идем инде мин сине. Ә мин синең сандугачың булырга риза. Только озак сайларсың микән соң? Сандугачлар бит алар тиз сакаланалар ди. Анысы инде җәйләрнең нинди булуына карый, Лилия. Сөйләп тә күрсәтәсең инде только, әйме. Аңлап та бетерә торган инде түгел инде сине. Без барысын да аңлашып яшәбез шикелле, Лилия ханым. Үткән гомер гел хата, гел хата. Яшәгән саен хаталар арта. Искеләренә тәүбә итәсең, яңаларына кереп китәсең. Әллә нинди җырларың бар синең, иеме? Җыр ул, Лилия ханым, бөтен кешедә дә бар. Берәүләр аны эчтән генә җырлый, ә берәүләр тыштан. Аерма тик шунда гына. Эй, хикмәтле дә кеше инде син, әйеме? Әллә син берәр каторжанмы соң? Без бер-беребезнең үткәне белән кызыксынмаска тиеш. Тормыш ул менә бүгенгесе һәм иртәгәгесе белән матур. Без синең белән шундый гаилә корырбыз. Ул гел киләчәктән генә торыр. Киләчәктән генә? Киләчәктән генә. Без бит үзебез дә киләчәк шәһәре төзергә килгән кешеләр. Тик ул шәһәр бит инде хәзер төзелеп бетеп бара. Менә төзүчеләр минем кибет янына килеп җиттеләр бит инде. Шәһәрләр алар кеше язмышы шикелле, Лилия ханым, беркайчан да төзелеп бетмиләр. Эй, сүзләрең дә бик катлаулы инде, име. Минем кебек кенә кеше аңлап та бетерә торган түгел. Миңа калса, без аңлаштык шикелле инде. Тормышка карашларыбыз берме? Бер. Ике ярты, бер бөтен тик тә кушылыйк та куйык. Шулай дисеңме? Шулай дип, ирләр сүзе бер булыр. Килештек? Килештек, килештек. Бер картлыкта, бер яшьлектә гөрләтеп алу кирәк. Сүнеп барган йөрәкләрне дөреләтеп алу кирәк. Күпне сөя белгән күңел бай була, тирән була. Ялгыз үткән бер көнең дә жәл була, әрәм була. Ялгыз үткән бер көнең дә жәл була, әрәм була. Ишектә кемдер бар түгелме соң? Булсын. Хәзер безнең дөньядан яшерен бер эшебез дә юк. Кызым кайттымы әллә дим? Кызым? Әйе, кызым. Кызың да бармыни әле синең? Бар шул. Нәрсә, әллә китерәйем шиндеме? Үзең дә кызлар кебек бит әле син дип кенә әйтергә теләгән идем. Кызың булса бик әйбәт. Кечкенә булса интернатка бирербез, ә зур булса кияүгә. Зур инде ул, 19 яше белән китте. О, Лилия ханым, алай булгач, кичекмәстән кияү эзли башларга кирәк. Гомерен әрәм уздырмасын. Гомер ул кешегә бер генә бирелә. Бала гына бит әле ул. 19-га чыккан кешегә син бала гына дип әйтеп кара әле, ишетерсең ишетмәгәнеңне. Акселерация заманы хәзер, вундеркиндлар заманы. Алай, алай. Эй, мин сиңа тагылырга җыенмыйм әле, ялгыз башым, тыныч колагым. Сигезен тутырган кыз дип, а? Алай түгел, Лилия ханым. Синең бит әле бәхетле булып караганың юк. Ә минем сине бик бәхетле итәсем килә. Шуңа күрә шундый сүзләр сөйлисең. Ошадың син миңа. Буйсынмас рухың белән ошадың. Синең алдыңда таш булсаң да әлерсең, валлаһи. Лилия ханым, мине дөрес аңла, зинһар. Миңа кызым бер дә артык түгел. Хәтта өчәү булсалар да минем йөрәгемдә урын җитәрлек. Мин бит бары синең өчен генә борчылам. Ни дип әйтсәң, бала чага бит ул ата-анасының гаилә коруын бик үк хуплап бетерми. Анысы шулай инде. Шуңа күрә эшне гаҗәеп тә оста итеп башкарырга кирәк. Эт тә сөяксез калмасын, кәҗәгә дә печән булсын. Эй, эшне үзем бозып башладым шул. Бер көнне бик әсәрләнеп, кияүгә чыгам дип кайткан идем, сиңа әле иртәрәк дип суып чыгардым. Кем уйлаган инде аны менә? Бераз ялгышлык җибәргәнсең икән, Лилия ханым. Балаларның андый изге ниятләренә һич кенә дә каршы килергә ярамый. Хәтта 15-тә генә булсалар да. Әнә Индиядә 12-дән кияүгә чыгалар. Аннан берсенең дә үлгәне юк. Хәзер үкенүдән ни файда? Бәлки әле соң түгелдер. Егете белән аралары ничек соң? Эй, аларны ут белән дә, су белән дә аера торган түгел. О, алай булгач, хатаны төзәтеп була. Дөньяда төзәтмәстәй хаталар юк. Без үзебез дә кайчандыр җибәргән хаталарны төзәтеп маташабыз түгелме соң? Әйе. Язмыш безне таныштырды, бәлки кавыштырыр да. Язмыш безне таныштырды, бәлки кавыштырыр да. Әҗәл белән кунак көтмәгәндә килә диләр иде. Бәхет тә көтмәгәндә килә икән. Кешесе нинди бит әле, кешесе. Лилия ханым дип өзгәләнеп кенә йөри бит. Тик артык айнык булуы гына куркыта. Андыйларны бит алдап булмый. Ирләргә бит бөтенесен дә дөресен сөйләп булмый. Дөньяда нинди хәл булмас. Аннан соң мин бит әле кеше карамаслык кеше түгел. Башымны да югалтып куюым бар. Эй, ансын әле ничек тә җайлар идем. Тик менә эш кыз белән әйбәт килеп чыкмады бит әле. Хәзер ул миңа үзен кияүгә чыгарга теләгәнгә күрә генә миңа рөхсәт бирмәгәнсең диячәк. Эй, аңа иртәрәк әле. Аннан соң егете дә әллә кем түгел. Электрикта булдымы һөнәр. Хәзерге вакытта бит эштән нәрсә дә булса ияртеп кайта торган һөнәр кирәк. Ә аңа тимер чыбыктан кала нәрсә ияреп кайтсын? Тик шулай да яратышалар бугай. Теләсә нишләсеннәр. Ризалыгымны бирәм дә куям. Алайса бит ул минем аякка тышау булачак. Минем дә бит әле ир кадерен күреп каласым килә. Әни! Әни, кызым. Исәнме, кайттым. Ә Риза килдеме? Юк, килергә тиеш идемне. Килергә тиеш иде, көтәргә тиеш иде. Вагоны беләнме? Ну соң, әни, вагоны булса әйбәт бит инде. Әнә берәр паровозга тагыласың да, ерак сәфәргә китәсең. Эй, кызым, кызым, шушындый матурлыкларың белән әллә нинди полковникларын аяк астына егып яткырыр идем, һич югы бер завскладны. Әни, аны бит әйтәләр армиядә. Полковниктан да олырак кеше булды дип әйтәләр. Эй, булгандыр инде. Булган. Менә аның чөйгә эленеп торган папахасын күрсәң иде, исең китәрлек. Ә бүреген күрсәләр, сәлам биреп керәләр. Йә, йә, полковниктан да зуррак начальник булгач кем инде ул? Прапорщик. Полковнигын күргән бар ие, лефрейторын ишеткән бар ие. Монысы кем дисең әле? Прапорщик. Улай полковниклар башлыгы прапорщик булгач, нишләп йөрисең ул урамда тимер чыбык сузып? Соң, әни, урамда якты булсын өчен. Эй, шаяртасыңдыр әле, каян килсен аңа полковниклар башлыгы булу? Ә бәлки шаяртамдыр. Эй, шаярт әйдә, шаярт. Ә нигә шаярмаска, әни? Сиңа бит кияү кирәк түгел. Сиңа мактаныр өчен ялтыравык уенчык кирәк. Соң, кызым, кияүгә көн дә чыкмыйлар бит. Чыкканда шуңа күрә бер алдыңа, бер артыңа карарга кирәк. Көн дә чыкканнары да бар. Эй, мин тагын синең турында кайгырам, ә син Әниләр кайгыра торыр, кызлар кияүгә чыга торыр. Ә мин сине шатландырырмын дигән идем. Әйдә, шатландыр. Күзеңне йом. Күзеңне йом. Авызыңны ач. Нафталин каптырам дисеңме? Әни, нәрсә син анда сундук төбендә маташасың күбә, озак бигрәк. Көтәр хәл юк бит инде ул. Син генә мине бик начар кешегә санагач та. Син бит инде беләсең минем түземсез икәнлегемне. Күрсәт инде тизрәк. Йә, ач әле күзеңне, ач. Менә нәрсә алдым мин сиңа. Шундый матур. Киеп карыйм әле мин моны. Ой, рәхмәт, бик зур карале, тап-таман. Менә таман булгач ки генә инде, кызым. Карале, моны кигәч тагын да үсеп киттең бит әле син. Ә без, аналар, кызларның үсеп җиткәннәрен сизми дә калабыз шул. Әни, алайса менә бу туфлиларны киеп, урамга чыгып керим әле, яме? Ки, ки генә кызым, ки, тукта әле. Минем бит әле тагын бер бер бүләгем бар. Менә бит әле тагын бер бүләгем бар. Нәрсә ул? Әни! Рәхмәт бик зур! Шундый матур күлмәклек. Соң син бит аны үзең әзерләдең. Нишләп миңа бирәсең соң? Соң кияүгә чыгам дисең бит, кызым. Күлмәк тектересең, туй күлмәге. Эй, булмаган туйга, суймаган куйга. Соң куен суясың, кызым. Әллә син ризалык бирәсеңме, әни? Соң ризалык бирмичә, goodbye дип куркытасың бит. Алайса мин тиз генә барып киләм. Тукта әле, төнгә каршы кая барасың? Төнгә каршы. Төн бар. Ә төндә җен бар, әни. Вагонын әзерли торсын, миченә яга торсын. Исәнмесез? Исәнмесез? Йә, балалар, үзегез сөйләшегез. Ләйсән, син кая болай чабасың? Әллә кая түгел. Кияүгә генә. Кияүгә? Әйе. Әни әйтте, Ризаның вагонын көтеп торганчы, ди, берәр полковникка кияүгә чык, ди. Полковникка? Әйе, күрше абзыйларга кайткан, ди, бер полковник. Менә үзенә кәләш эзли. Мине бик ошаткан. Полковник тикле полковник булгач, бармый калырга ярамый шул. Менә мин дә шулай дип уйлыйм. Квартирасы бар. Машинасы бар. Волга. Мондый шансны кулдан ычкындырма инде, яме? Әйе. Әни дә шулай ди. Карт булса да ди, хөрмәт итәр ди. Патшабикә булып көннәрең алда икән. Әйе. Менә өй эшләрен эшләргә дигәндә, солдатларын гына чакырырмын. Әллә картмыни? Бик карт түгел. 57 яшьтә. Ләкин марафонга йөгертергә әле була дигән җибәргән. Ярар. Рәхәт икән сиңа. Рәхәт? Менә тик Волгасын үземә йөртергә кала инде. Полковнигың йөртер. Аны бит колагы әзрәк ишетми. Әллә картмыни? Әйттем бит инде. 57 яшьтә. Карт түгел. Ярар. Үзеңә кыен булса, берәр солдат ялларсың. Акчасы күптер. Күп дияни. Аның сберкнижкасында 56 меңнән артык акчасы ята ди. Рәхәт чигәсе көннәрең алда икән. Риза, тукта әле. Ә менә син ничек уйлыйсың? Нинди туй күлмәген тектерергә микән миңа, а? Полковникка чыккач берәр матур күлмәк кияргә кирәктер. Ә менә бу оксидсадан тектерсәм әйбәт буламы? Артык простой. Полковникның дәрәҗәсе төшә. Артык простой дисең. Ә мин сиңа ошар дип уйлаган идем. Миңа ошар, бәлки ошар иде дә. Ага. Алайса тот. Ну ничек? Матурмы? Хәзер инде полковникка озын приказ бирә аласың. Риза! Риза, Риза, Риза. Приказ бирәм. Туфлиларымны салдыр. Полковнигыңа приказ бирерсең. Риза, салдыр инде туфлиларымны. Юк дием, салдырмыйм. Соңгы тапкыр әйтәм. Салдыр. Юк, юк, юк. Приказны кат-кат әйтмиләр. Алайса мин синең белән сөйләшмим. Полковник кәләше белән мин дә сөйләшәсем килми. Үкенерсең. Үкенсәм, үкенермен. Беренче мәхәббәт ул үкенечле була. Сау бул. Риза, Риза, әллә син мине ярата идеңме? Яратса ни эшең бар синең? Яраткач, әйт инде миңа. Яратам диген, синнән башка тора алмыйм диген. Яратам. Яратам. Яратачакмын. Алайса мин полковникка отставка бирим әле? Син нәрсә, шаярдың гынамы, әймелесең? Соң кияүгә чыкканчы шаярып кал дип әйтәләр бит. Ой, Аллам, мин бит ышанып бетә яздым бит. Шундый бер катлы булырга ярамый. Бөтен котны алып бетердең. Тагын бер сүз әйтимме, кот алырдай. Әйтсәң әйт инде, әйдә. Риза, безгә бит әни ризалык бирде. Алайса, әйдә киттек. Поездны алып калырга кирәк. Әйдә. Киттек. Оп, әйдә. И. Лилия ханым, Лилия ханым. Кайгысыз сандугачым. Мин тагын кеше дип торам. Әйдә, әйдә, кер. Сәлам бирдек Гүзәл ханымга. Сәламегезне алдык, түш кесәгә салдык. О, Лилия ханым, сезнең кибеттә зур үзгәрешләр бар икән. Тәки үземнекен иттем бит. Аракысыз кибет, ирсез өй кебек бит ул. Дөрес, Лилия ханым. Өйне ирсез, кибетне аракысыз тотарга ярамый. Димәк, сәүдәләр гөрли. Бик гөрләми шул әле. Әллә белеп бетермиләр, белми абынмыйлар. Үзем дә аптырыйм. Элек бит кибет янында кунып ята торганнар иде. Кара әле, син анда эшеңдә әйтеп йөр әле. Килсеннәр. Һичшиксез әйтермен. Премия аласы көннәрең алда әле болай булгач. Премиясен әле алардан сорап тормас идем. Кибет диләр аны. Кара әле, Лилия ханым, мине зур бәхеттән мәхрүм итә күрмә. Нинди бәхет? Әллә үзеңә дә өлеш чыга дип әйтмәкче буласыңмы? Аллам сакласын. Авызыңнан җилләр урласын мондый сүзне. Язмыш мине менә нинди кеше белән таныштырды. Шушы бәхетемнән үзеңнән мәхрүм итә күрмә дип әйтүем. Ну, булгаучта әйтеп сөйләргә яратасың инде, әйме. Минем ише генә кеше аңлап та бетерә торган түгел инде сине. Дөньясы шулай корылган, Лилия ханым. Берәүләр туры юлдан барып та адашалар. Ә икенчеләр уравыч сукмаклардан йөреп тә исән-имин чыгалар. Синең шул туры юлыңда буталып бетәрсең, ә ул уравыч сукмакларыңда син бик күпләрне адаштырып калдырмадың микән инде? Киресенчә, Лилия ханым. Кешенең күпчелек гомере олы юлга чыгу өчен әзерлек кенә. Менә шул туры юлдан дөрес барып, уравыч сукмакларга эләкмичә йөрү үзе бик зур бәхет ул, Лилия ханым. Әйе. Адаштырмадыңмы дип инде үземне гөнаһсыз санарга җыенмыйм. Вак-төяк гөнаһларым булды. Бит, ләкин гөнаһларны кичерер кеше дә кирәк. Менә синең кебек киң күңелле, йөрәк җылысын таратып бетермәгән кешене очратуыма ышана идем мин. Минем кочакта тимердә сарымайда эрер ул. Бик шәп, Лилия ханым, инде шул кочакка тизрәк керергә кирәк иде. Менә монда килүемнең дә сәбәбе шуны тизләтү өчен иде. Артык озакка ярамый, сузарга ярамый безгә бу изге эшне. Изге дисең инде, әйме? Изге һәм саваплы. Болай да безнең җаннарыбыз бер-берсе өчен яралган, бер-беребезне бик озак эзләгәнбез бит инде болай да. Анысы шулай инде. Тик хәерчегә җил каршы дигәндәй, кызым белән бер көнне кияүгә чыга алмыйм бит инде мин. Анысы шулай, әлбәттә. Тик бер акыллы кеше әйтмешли, майлап булмаган кеше, җайлап булмаган эш юк ди. Җайларбыз. Ничек итеп? Ничек итепме? Әгәр мин әйтәм, без шыпырт кына язылышып куйсак, ә? Эй, Анысын гөрләтеп, туй да ясамагач, нигә соң ул кияүгә чыгарга? Вакыты җитәр, туен да ясарбыз. Тик хәзергә без язылышып кына куйыйк. Үзең бит инде мәхәббәт ирекле булырга тиеш дидең. Нигә язылышырга? Мәхәббәт ирекле, әлбәттә. Ләкин кешеләр ирекле түгел мәхәббәт алдында. Әгәр дә без бүгеннән язылышып куябыз икән, кызың белән киявең алдында да йөзебез якты булыр. Тормышны корабыз икән, аны нык нигезгә корырга кирәк. Минем нигезем нык ул. Анда шулай. Әле бүген дә карап киттем өегезне урамнан. Бик шәп өй икән. Шәп булмыйча, бөтен тапкан табынганны шунда кертеп баргач. Бик бөтенесе дә түгел бугай. Караганда инде. Юк, юк, мин гаеп итеп әйтмим, Лилия ханым, алай уйлый күрмәгез. Хатын-кыз матур булырга тиеш. Хатын-кыз бәхет өчен, сокланыр өчен яратылган ул. Эй, шәп тә сайрыйсың инде, име? Эй. Матур гөл күрсә, чыпчык та сайрамый түзә алмый. Ә мин бит сандугач. Менә шул сайрауларың белән күңелемне иләсләндереп бетердең дә бит инде. Хәзер 18 яшьлек кызлар шикелле сызылганга да йөгереп чыгарга торам бит. Әле синең кай җирең 18 яшьлек кызларныкыннан ким? Ну, әйтик, билең бик үк өзелеп тормасын ди инде. Атлап йөрүләрең дә бераз ана аюныкы кебегрәк. Юк, болай. Юк, юк. Сүз уңаеннан гына әйтүем иде. Аны каравы мин әйтәм, сезне рәхәтләнеп кочакларга була. Кочакласаң, билем дә бетәр анысы, башка җирләрем дә, Аллага шөкер. Билләреңнән кочар идем, өзелеп чыгар билләрең. Алда әле билең кочып рәхәт чигәр көннәре. Кара каш, кара күз, замечательная, ошадың күңелләремә, ятларга бирү кая. Эй, телләре, телләре, булдыры сүз тармады, синең алда сандугачта телсез җырсыз каладыр. Эй, кара каш, кара күз, замечательная, ошадың күңелләремә, ятларга бирү кая. Ал итәрбез әле без, гөл итәрбез әле без, чыллар кебек сайрашып көн итәрбез әле без. Эй, кара каш, кара күз, замечательная, ошадың күңелләремә, ятларга бирү кая. Ошадың күңелләремә, ятларга бирү кая. Лилия ханым, димәк, иртәгәдән дә калмый язылышабыз. Соң бәхет өчен кайчан да соң түгел дидең бит, нигә ашыгырга? Бәхет ул канатлы кош, Лилия ханым. Койрыгыннан бәйләп куймасаң, очар да китәр. Бәйләрбез, бәйләрбез. Бер бәйләсәм ычкынырмын димә. Башкалар сине алтын читлеккә койрыгыңнан бәйләп куйганнар. Син каурыгыңны калдырып очып киткәнсең. Ә мин сине тәпиеңнән бәйләп куярмын. Бәйлә, бәйлә, Лилия ханым. Синең алтын читлегеңдә җан бирү дә минем өчен зур бәхет булыр. Сөйләп тә күрсәтәсең инде, име? Түгел, мәхәббәтем сөйли, мәхәббәтем. Карале, гел шуны сорармын дип киләм дә, үзеңне күргәч онытып җибәрәм. Теге кияү балакай ниндирәк кеше соң ул? Исеме, җисеме димме шунда? Эй, авылдан килгән бер мукый инде шунда. Исе китте бит инде Ләйсән Риза дип. Риза? Әйе, Риза исемле. Риза, Риза. Кайсы авылдан икәнен белмисеңме? Анысы нәрсәгә кирәк инде тагын? Менә бит әле мин синең кайсы авылдан икәнлегеңне сорамадым. Анысы шулай инде. Кешенең үткәннәренә казынырга ярамый. Тик шулай да ул Ризаны берәр миңа күрсәтерсең әле, яме? Эй, бер түгел, биш тапкыр да күрсең әле. Бездән киткән дә юк ана. Ни өчен дип әйтсәң, ул бит хәзер сиңа гына түгел, миңа да кияү булырга тиешле кеше. Күрерсең, күрерсең. Алайса бик шәп, Лилия ханым. Килештек. Миңа китәргә вакыт, Лилия ханым. Бәхет кочагына атылырга санаулы минутлар гына калып бара. Ашыгыйк. Ярый, мин хәзергә китим әле. Хуш хәзергә. Хуш. Ах, аңгыралар. Ах, тинтәкләр. Нишләттеләр бит. Аракы парыннан айнып җитмәгән ишәкләр. 20 яшьлек җегет белән мине бутап буламыни инде, ә? Аның бит бөтен дөньясы инке-минкедән тора. Бер ышанып эш тапшырыр кеше юк. Оф. Ну, абзый, сезне нишләтергә инде? Тагы торып утыргансыз бит. Тагы җөреп кергәнсез. Юк, юк. Йөрмәдем дә, тормадым да, юк, юк, валлахи, валлахи, юк, юк, юк. Җөрмәгәч нигә менә моны киеп куйдың соң син, ә? Соң ыштансыз ята алмыйм бит инде, ояты бар бит. Сезгә хәзер оят турында түгел, терелү турында уйларга кирәк. Ыштансыз ятып кына терелеп булсын иде ул. Була. Сезгә бит врач әйтте, миегез селкенгән дип. Ятып кына торырга кирәк шуның өчен. Ай, исерек ишәкләр башка сукмасалар, ә. Авыртамы? Ай, кая авыртмасын, бөтен дөньясы кара томан эчендә. Хәзер сезгә ятып кына торырга кирәк. Әйдәгез әле, ятыгыз әле. Туры гына ятырга кирәк сезгә. Менә шулай. Миегез селкенгән бит сезгә. Кыймылдамыйча гына ятырга кирәк. Ә хәзер мин менә моны салдырамын. Әйдә инде. Салырга кирәк, салырга әйдә. Сал әле. Әз генә миңа булыш. Менә шулай. Туры гына ятырга әйбәт булыр. Кыймылдамыйча гына ятыгыз, яме? Йомышыгыз төшә икән, нянькаларны чакырырсыз. Алар сезгә сутны китерерләр. Судносы да, пароходы да кирәкми. Менә, башка вакытта врачның әйткән сүзен тыңларга бик яхшы булыр. Ә одеяло астында сезгә ыштан кирәкми? Но бу врач халкына. Каберең якын булмасын болар белән. Болар анда да дөрес ятмыйсың дип, я болай тегеләй алып бетерерләр. Өф, дөнья. Тагы торып утырдыгызмы, ә? Соң йөрәк түзми бит. Больницада ятар көннәрмени? Минем бит менә-менә туем булырга тора. Больницада ятар өчен аның аерым көннәре юк бит инде. Йөрәге булса, сез мине аңлар идегез, әйтеп торам бит, минем менә-менә туем булырга тора иде. Көмеш туегызмыни? Нинди көмеш туй? Мин бит әле өйләнмәгән җегет кеше. Үземә тиң кәләш яңа таптым. Алайса сез кәләшне бик озак эзләгәнсез. Кеше бәхетен гомер буе да эзли ул. Алайса таптыгыз инде, әйме? Таптым. Тапкач, ятып кына торырга кирәк хәзер менә. Әйдә әле, ят әле. Югыйсә, кәләшегезне гомерлеккә югалтырга булырсыз, югалта алырсыз. Ятып кына торыгыз, яме? Ә хәзер мин менә моны алып чыгып китәмен. Тора да шушыны киеп куя, тора да шушыны киеп куя. Гомеремдә дә ыштанымны да салдырып алырлар дип уйламаган идем. Әй, дөнья. Алтынчы палатада ята дигәннәр иде. Кая соң бу койрыксыз сандугач? Лилия ханым. Әстәгъфирулла, нәрсә эшләттеләр сине? Кара җиреңдә калмаган бит. Исерек дуңгызлар эше инде. Башында аз гына акылы бар кеше исерек белән бәйләнәме соң, ә? Сине скорый помощь белән алып киттеләр дигәч, котларым да калмады. Кайсы җүнсезенең минем җәннәт сандугачына кулы күтәрелде микән димен. Төн буе керфек тә какмадым менә. Сөйлә әле, нәрсә булды сиңа? Сөйлә әле, әйдә. Нәрсәсен сөйлисең инде аның? Үземә тик... Ой! Гафу, гафу. Үземә, үзебезгә кияү булачак егетнең йомшак кына итеп сыйрагын сындырырга кушкан идем. Аның сыйрагы сиңа комачау иттемени? Безнең бәхетебезгә аяк чалучы һәрбер сыйрак сынарга тиеш, Лилия ханым. Син кем беләндер бутыйсыңдыр, нишләп Риза безнең бәхетебезгә комачау итсен ди? Бутамыйм, бутамыйм. Үзебезгә кияү булачак кешенең кем икәнен бик яхшы белдем хәзер. Кем соң? Төрмәдән качкан бер бәндә. Әстәгафирулла, тәүбә, нәрсә сөйлисең син? Ризамы? Төрмәдән качкан? Лилия ханым, шаулама. Аның исемен дә кычкырып әйтмәскә кирәк. Үзенең дә монда булуы бар. Төрмәдән качуы гына әле бер хәл. Өстәвенә 2 тапкыр өйләнгән нәрсә. Нәрсә сөйлисең син? Әле бит аның армиядән кайтканына йорты гына юк, кайчан өйләнсен ди ул? Лилия ханым, әкренрәк. Аның үзенең дә монда булуы ихтимал. Монда? Кичә аның үзенә дә бик шәп иттереп эләктерделәр анда. Монда булса, тагын да әйбәтрәк. Нишләп ул? 2 хатын аерган башы белән, жулик башы белән минем Ләйсәннең башын әйләндереп йөри. Юк, Лилия ханым. Шаулама. Бандит белән бәйләнмәвең хәерле. Без аны синең кызыңнан башка юл белән биздерербез. Менә ышан кешегә. Ярый әле кияү балакайның кем икәнен үзем белергә булдым менә. Синең башың эшли шул. Ай-ай, калма, чатлый, ярыла башы. Ничего, туйга хәтле төзәлә ул. Туйны монда көтеп ятып булмый, Лилия ханым. Тизләтергә кирәк, заманы шундый. Ничек итеп? Ничек итепме? Иң беренче син миңа ыштан алып кил. Ыштанны салдырдылар бит кабахәтләр. Ятсызлар. Аннан соң качам мин моннан. Качам, качам да тизрәк язылышабыз. Эй, саташтың инде, тәмам саташтың, әйме язылышабыз дип. Нәрсәгә соң ул? Нәрсәгә дип бик кирәк, Лилия ханым. Тормыш корабыз икән, бөтенесе дә закон нигезендә булсын. Бәхетнең дә закон нигезендә корылуы яхшы. Кулыма бер килеп керсә, Фәрвәт, закон таныграк эләктерем мин сине. Туташ, әллә монда берәр кеше саласызмы? Тормагыз, торма, торма, ятыгыз. Әйе, салабыз. Ә, ниндирәк кеше? Менә кичә синең белән бергә кергән егетне салабыз. Ялгышмасам, ул бит сезне бандитлардан коткарып калган. Эх, каһәр суккыры. Кулына җитмәгән иде инде монда. Ай. Менә шушында утырыгыз. Сезнең урыныгыз шушы булыр, яме? Монда сезгә тынычрак та булыр, әйбәтрәк тә булыр. Ханым, менә бу даруны абзыйга эчертерсез әле, яме? Ярты стакан суга 15 тамчы салып. Ярар, ярар, эчертермен. Лилия апа, сез исәнмесез? Менә танышларыгыз да табылды. Сезгә күңелле булыр әле бергә-бергә. Лилия апа, сез нишләп монда? Тегендә булмаган монда. Лилия апа, сез нигә мин белән шулай сөйләшәсез? Минем бандитлар белән сөйләшер сүзем юк. Менә, менә сез сораган егет шушында ята, карагыз. Риза, син нишләп монда, нишләттеләр сине? Үзем дә аңлап җиткерә алмадым, нәрсә эшләттеләр. Әнә, сезнең тыкрыкта бер абыйны кыйныйлар иде. Шуларны араларга дип кердем. Йә, шуннан, шуннан. Шуннан нәрсә? Менә, кыйнадылар да качтылар. Ә кем икәнлеген таныдыңмы? Кая таныйм инде мин аларны? Юк, танып булмады шул. Теге абзыйны күргәнем бар иде. Кем? Лилия апа кибетендә күрдем мин аны. Әйе, әйе, шунда күрдем. Ага. Ну, алайса, әйдә инде. Ничек дип әйтәләр әле? Туйга хәтле төзәлер. И рыцарем минем. И батырым минем. Ярый. Шул самолетик кулың белән мине кочакла әле. Ләйсән, бит, без бит монда үзебез генә түгел. Син бит мине инде киявем инде кочакла инде. Ләйсән, нәрсә сөйлисең син, ә? Нинди кияү булсын ул синең, нинди кияү булсын? Ике хатын алган жулик, бандит, төрмәдән качкан. Әни, нәрсә булды? Син нишләп Риза турында шундый әшәке сүзләр әйтәсең? Кем әйтте сиңа аны? Кем әйтсә дә барыбер түгелме сиңа? Түгел. Менә минем кияү турында әнигә дә әшәке сүз әйттем. Менә ышанмасаң, менә Илгиз Әйләр абыеңнан сөйлә. Я, я, әйт әле кызыма минем. Менә аның турында сөйләгән. Әйт, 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 әйт. Үзенә карап әйт. Ләйсән, менә шушы абый иде ул. Ай, килә. Эй, онытып торам икән. Дару эчәргә кушканнар иде бит. Менә өйдән бик тәмле ширбәт алып килгән ием. Менә шуңа 15 тамчы кушып кушып эчереп җибәрим әле. Ачылыгы да беленмәс. Хәзер, хәзер авыртуы бетәр, шушы даруны эчеп җибәрсәң. Хәзер. Кил әле, кил. Әйдә эчеп җибәрик әле. Әйдә. Әйдә эчәбез, әйдә. Нәрсә бу? Соң үзең күреп тордың бит инде салганны, нәрсә икән дару? Нишләп соң аны аракы исе килә? Соң даруны бит инде спирт салып ясыйлар. Әйдә, әйдә, эч, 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 әйдә, эч, эч, эч. Эч. Ой. Уф. Үтердем. Ох, җанына. Ой. Куя. Бир әле термосыңны. Ой, бутаганмын икән бит. Ой. Ни, жат, жат, жат. Сиңа бит торырга ярамый. Врач бит ятырга кушты, миең булганда әйдә жат. Ой, син хатыны үтердең. Ярты стакан аракы эчкәннәр үлмиләр инде. Жат, жат, әйдә. Үләм яндыры. Ну, кабахәт. Ну, Газраил, нишләп мондый аракы алып килдең монда? Аяк исә улым шушы алтынчы бүлмәдә дигәннәр бугай, балакаем. Әбекәй, ник борчылып йөрисең? Эй, балам, балам, мин дә борчылмагач, кемнәр борчылырсың синең өчен? Әле менә бүлнискә кергәнең ишеткәч, сөт машинасына утырып килдем. Бик авыртам, улым. Юк, әбекәй, авыртмый. Эй, әле Аллага шөкер, үзең генә түгел икән, иптәшләрең бар икән. Улым, болар да синең белән яталармы? Юк, әбекәй. Бусы кем монда? Бусы Ләйсән. Бусы Лилия апа, Ләйсәннең әнисе була. Эй, Ләйсән, бала шушымыни? Субханалла, бигрәк сөйкемле икән. Бәхетле бул, балам. Субханалла. Әниең яшь кеше икән әниең. Иншалла. Ох, үләм. Врачны чакырыгыз әле. Ох, Кара улым, булам. бу иптәшеңнең хәле мөшкел ахрысы, әйме, менә бу иптәшеңнең. Менә бу. Кара әле. Кая әле таныш кешем түгелме соң бу? Кая әле, кая? Кая әле? Качма әле. Күрсәт әле чыраеңа. Улыңа күрсәт әле чыраеңа. Әбекәй, әллә нәрсә, танышыңмы? Әле нинди генә танышым улым. Син нидер бутыйсың бугай, әбекәй. Бутамыйм, улым, бутамыйм. Мин бу бәдбәхетне җиде төн уртасында күрсәм дә таныйм. Әллә нәрсә сиңа начарлык эшләдеме? Миңа гына эшләсә ярар, улым. Сиңа начарлык эшләгән бәндә бу. Миңа? Сиңа пычак күтәргән адәм бу. Атаң булырга тиешле кеше. Атам! Әй, улым, атаң дип әйтергә телем чыкканса да әйттем инде. Бик күп кешеләрне елаткан адәм бу. Иң беренче әниеңне йортыгыздан куып чыгарып, бөтен нәрсәгезне, йортыгызны, бөтен бар мөлкәтегезне сатып эчте. Аннары тагы бер хатынга йортка керде. Ул хатынның да каккан казыгына чаклы калдырмыйча бөтен тормышын пыран-зыран китереп бетерде. Әшәкелекне бик әйбәт белә ул. Тиз генә бер хатын белән таныша да, аңа йортка кереп куя. Тиз генә язылышаннары. Язылышкач бит әйберләрне бүлергә усак. Әле ул Казанда бик зур җирдә дә укып йөргән кеше. Яхшылыкка өйрәнә алмаса да, этлекне бик оста белә ул. Әйе, иптереп яшәдем. Ой, янам. Оф, үләм. Ой, кабахат миңа кеше үтерүче син көчле аракы эчердең. Ой. Ой. Миңа бит аның бер йотымы да аракының хәзер әҗәл. Көчле аракы эчердең миңа. Оф, үләм. Ә, үләсеңме? Синең дә әҗәлең якынлаштымы? Авыл саен ятим балалар арттырып йөргәндә үләрмен дип уйламагансыңдыр, мөгаен. Ятимнәрнең каргышлары бер төшмәсә бер төшә аның. Әйе, иптереп яшәдем. Ачык авызларны төп башына утырту минем җаныма рәхәтлек бирә иде. Күзләремне мәңгелеккә йомганда да бер үкенечем кала. Бер ачык авызны төп башына утырта алмыйча калам. Ну, бер шәбиеңә кереп утырсам, үзеңне алкоголичка дип таш капчыкка яптыра идем инде. Аннан соң шәп өеңә бер яшь бикәч кенә алып кайтып куясы кала иде. Эх! Ох, кабахәт! Ох, кабахәт! Лилия апа, тынычланыгыз, нәҗескә тисәң сасысы чыга аның. Эй, син көчекне ике тапкыр юк итәргә теләдем. Беренчесендә менә бу убырлы карчык кулымдагы пычагымны бәреп төшерде. Икенчесендә үзем яллаган исерек баш бандитлар үземне кыйнап киттеләр. Менә эш нәрсәдә икән әле, име? Тик әйт әле, нигә син ризалыкны күтәрдең соң? Эх, аңгыра ишәк. Мин сиңа улым кызыңа өйләнсенмени инде? Лилия апа, күрмисезмени? Ул бит сезнең йорт-җирне кулга төшерергә уйлаган. Әйе, уйладым. Ну, үлеп киткәндә дә шушы ачык авызны төп башына утырта алмыйча калам. Сез мескеннәр бит барыгыз да алданыр өчен генә яраклы. Сезне бит башында аз гына акылы булган кеше дә алдап китә ала. Оф, Ой, сине. Врачны чакырыгыз әле. Тукта, дим сиңа. Үтерәләр, үтерәләр, үтерәләр. Медсестра, кайсыгыз бар анда, берәрегез юкмы? Нәрсә бар? Нигә тавышланасыз? Сестра, күрәсең, монда бандитлар җыелган. Монда бөтенесе кеше үтерүчеләр була. Менә бу. Тукта. Сезгә кем урыныгыздан торырга кушты? Үзем куштым, хәзер мин үземә үзем баш. Күпме булса бер-ике сәгать гомерем калгандыр, хәзер мин үләм. Үләсез? Нинди үлем турында сөйлисез сез? Йөрәгегез булса мине аңлар идегез. Менә бу кеше үтерүче миңа көчләп аракы эчерде. Миңа хәзер аның бер йотымы да әҗәл, үләм мин. Сез саташасыз ахырысы, саташасыз бугай бит. Саташмыйм, сестра, саташмыйм. Тыңлап кына торыгыз. Үләр алдыннан булса да бер сүземне әйтим инде дөресен. Мин күптән түгел генә аракыдан дәваланган кеше. Кадированный идем мин. Миңа аракының бер йотымы да үләм, әҗәл ул. Хәзер без сезне терелтәбез, хәзер укол җибәрәм мин сезгә. Ай, укол юк, юк. Укол каламагыз, кирәкми. Укол кирәкми, каламагыз. Хәзер тереләсез, бик әйбәт Юк, укол бу. юк, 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 миңа яшәргә ярамый. Бөтен планнарымны ачып салдым бит инде хәзер. Шулаймыни? Ай, үтерәләр, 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 коткарыгыз, коткарыгыз. Ай, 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 ай. Үлмисең, үлмисең. Без сиңа үтерми торган укол казадык, яшәтә торган укол. 3 доза казадык. Ой, әйбәт булды. Бу дөньяда кылган гөнаһларың өчен җавап биреп кал. Теге дөньясын әллә күрәбез әле, әллә юк. Ятсызлар, минем артыма укол калаганны көлеп карап тормасагыз. Бик күп көлеп йөрдең кешедә. Менә хәзер синнән көлер вакыт җитте. Менә монысы улым. Тамыр тапкыр. Әйе, тамыр тапкыр. Әби, таяк белән. Әйе,